Халык шәһәр көнен эштә матур күрсәткечләр күтәренке кәйф белән каршы алды һәм рәхәтләнеп ял итте. Елдагыча бәйрәм чарасы Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркында узды. Чара бер юлы берничә урында дәвам итте. Һәр кайда җир бию, уен көлке белән бәйрәм булды. Бәйрәм кунаклары өчен зәй коллективлары катнашында Хөнәрләр шәһәре, Бол бәйрәме, Үзәк китапхана әзерләгән утырып укыйк әдәби кафе оештырылган иде. Объективта зәй фотоконкурсы, паркта никахка керүче яшь парларны теркәү, Туганяк тарихын өйрәнү музейының совет чыры күренеше экспозициясе кебек чаралар бәйрәм чарасын тулыландырды. Яраткан зәебез чырлар аша дип аталган музыкаль хореографик композиция тамашачыга шәһәр район тарихын искә төшереп күз аллау мөмкинлеге бирде. Бәйрәмне ачу тантанасында зәйлеләрне һәм шәһәребез кунакларын район башлыгы Разиф Кәримов котлады. История нашего района связана с судьбами сотен тысяч людей, которые в разные времена строили и благоустраивали Заинск. Они заложили надежную основу для его дальнейшего развития. Нынешнее поколение заинцев продолжает добрые начинания своих предшественников, отдавая силы, знания и опыт на благо своей малой родины. Нам есть чем гордиться. Любите наш город, делайте все возможное для его процветания. С праздником, бәйрәм белән! Район башлыгы тарафыннан хезмәт кешесе бәйгесе җиңүчеләре тәбрикләнде. Сәхнәгә хезмәт алдынгылары, терлекчеләр, мәгариф хезмәткәрләре, спорт тренерлары гомумән туган шәһәребезнең чәчәк атуы хакында күп эшләр башкаручылар чакырылып хөрмәтләнде. Мәдәният өлкәсендә күп еллык намуслы хезмәте һәм һөнәри осталыгы өчен Аксар мәдәният йорты директоры Гүзәлия Гатинага Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Чарада 14 яше тулган бер төркем яш үсмерләргә төп документ паспорт тапшыру өлеше дә булды. Алыбродова Мария! Биюче рәссамнар куйган номерны карап, тамашачы хайран калды. Әлеге шоу һәркемгә кызыклы булды. Кичке бәйрәм программасы татар эстрадасы җырчылары Гүзәлем һәм Салават Миннехановлар концерты белән башланды. Җырчы Иркә һәм Казан егетләре төркеме дә тамашачыларга үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Бәйрәмдә шулай ук Россиядә билгеле тутси төркеме җырчысы Анастасия Крайнова чыгыш ясады. Бәйрәм гадәттәгечә салют белән тәмамланды. Душа порезалась сам острый край, остался шрам, я больше не твоя. Аделя Бурханова, Юлия Ершова, Татарстан, хабарлары.